Güzel Галләмова. Түз йөрәк. 23-нче бүлек. Тайфа куанып туймады. Оныгым кичкенә чагында таба ашлары ярата иде дип, кайсы көнне нәрсә пешерәсендә уйлап куйды. Эльмира оялчан, юаш кыз булып чыкты. Безнең якка тарткан бу бала дип, тагын бер төрле сөенеч кичерде Тайфа. Каладагы оныгы авылдагы оныгы белән тиз уртак тел таптылар. Гөлгенә белән Алсинә дә килеп киттеләр. Гөлгенәнең кулында кайчандыр үзе бүләк иткән Барби курчагын күргәч, Эльмираның күзләре яшьләнде. Бу истәлек курчакны махсус алып килгәннәр иде кызлар. Кайчандыр балалар мәйданчыгында бу ике кыз белән бик еш бергә уйныйлар иде шул. Надыя тыйгач, аралашмый башладылар. Шулай да арада ниндидер якын хис барлыкка килде. Кичен Рафис белән Гөлфинә киләсен белеп, улына тавык чалдырды Тайфа. Рафислар тукмачлы аш ярата дип аш та пешерде. Кунак сые, ит бәлеше әзерләп мишкә тыкты. Кечкенә генә өстәлдә урын бик тыгыз иде. Эльмира почмакка күчте. Кызым, өстәл почмагына утырма, кияүсез калырсың. Барысы да килешеп алдылар. Кызның йөзенә кызыллык йөгерде. Моны күргән Рафис: "Мондый шибәр кыз егетсез каламысың?" дип, Эльмираның иңнәреннән кычты. "Мондарак кысылыгыз әле, кадерлеләрем. Борынгылар белми әйтмәгәннәр. Ырымнарда хикмәт бар. Әнә безнең Вәсилә шундыйрак фән укыткан бугай. Почмаклардан начар энергия бар дип сөйләгәне колакка керде минем бер вакыт. Ай-ай, әни, синдә бар төр гыйлем бар", диде килене Мәдинә һәм ит бәлешен өстәлгә китереп куйды. Аннан: "Әни, өстен син кис әле. Син ачканы тәмле була", дип истәде. Мәдинәнең бу сүзенә барысының да күңеле булды. Тайфа таратып япкан ак яулыгын артка чөеп бәйләде дә, йөз нурын таратып, ит бәлешен кисеп җибәрде. Кайнар бәлешнең тәмле исе борыннарны ярып керде. Һәр кемнең күңеленә куаныч ыялады. Тайфа бу кадәр үк шатланган көнен хәтерләми дә бугай. Күңелендә тартылып нечкәргән бер кылыныгы да аның. Әледән-әле эченнән генә "Аллаһыма мең шөкер" дип кабатлады ул. Гөлфинә аның бу халәтен сизде. Сыкланып Тайфәгә карады. Мактый-мактый тәмләп бәлеш ашадылар. Гөлфинә баядан бирле әйтәсе килеп утырган сүзен әйтми булдыра алмады. "Тайфа апа, еш кына уйлыйм менә. Һич кайчан уфтанмыйсың, зарланмыйсың, беркемне гаепләмисең. Йөзең һәр кемгә ачык. Күпне күргәнсең инде үзең. Йөрәк дигән нәрсә синең дә таш түгел бит инде ул. Кая яшерәсең син ул моң зарларыңны?" Тайфа йөзеннән нурлар чәчеп елмайды да Гөлфинәгә карап сөйләп китте. "Кыйсса сөйлим. Тыңлагыз. Монысын бер дә сөйләгәнем юк. Бер вакыт остазлары шәкертләренә сорау биргән. Таш ыргытсалар, тәрәзә пыяласы нигә ватыла дигән. Пыяла юка булганга дигән бер шәкерт. Таш каты дип җавап биргән икенчесе. Өченчесе, чөнки ташны каты кизәнеп ыргытканнар дигән. Бер карасаң, пыяла ватылырга гына тора. Уалучан, шәрдәкләнүчән, шәлпәрәмә килергә күп кирәкмени аңа. Син әйткәндәй, Гөлфинә, йөрәктә таш түгел, чыгымларга бер дә күп кирәкми. Ни өчен мондый пүчтәк сорау бирде икән остаз шәкертләренә? Хикмәте булган шул. Сезнең берегез дә дөрес җавап бирмәде дигән остаз. Тәрәзә ябык булганга ватыла ул дигән. Табын тирәсендә утыручылар тынсыз калгандай булды. Тайфа аларга тыныч кына күзләрен йөгертеп карап алды да дәвам итте. "Әйтәсе җавабымны шушы кыйссага салдым. Күңел кешеләргә һәр чак ачык булса, аны беркем дә, берни дә шелпәрәмә китерә алмый. Ачык тәрәзәдән таш авырмы, җиңелме, килеп кенә төшә. Күтәрүе авыр булса да, чырайны җимерә алмый, аяктан йыкмый. Вәт шул, кыскача." Мәдинә белән Гөлфинәнең күзләре яшьләнде. Тапкыр җаваптан аеруча Гөлфинә тәэсирләнде. Язмыш аның газиз анасын алса, тормышында таяныч, акыл-насихат бирердәй чит ананы юлына чыгарып куйды.
Рафис кыйссаны тыңлаганда, үзенә каяндыр көч килүен тойды. Ул сүзсез генә торып басып, Тайфәне кочаклады. Бу аның шиксез хөрмәте, аңа ризалыгы иде. Илнур хисләрен тышка чыгармады. Шулай да, «Эй, үзләренеке итеп бетерделәр безнең әнине» дип шаяртырга тырышты. Үзен нидер әйтәсе килеп, Мәдинәгә карады. «Без әнигә бик рәхмәтле дуслар. Ходай гомерең генә бирә күрсен» диде Мәдинә чын күңелдән. «Рәхмәт балалар. Барыгызны да яратам» диде Тайфә, бәлеш өстен һәрберсенең алдына куеп. Эльмираның бу кадәр җылы мөнәсәбәтләрне, ирекне, гадилек һәм рәхәтлекне күргәне юк иде. Язгы кояш та бу кадәр көлмәгәндер, Эльмираның йөзеннән елмаю китмәде. Кичен Гөлгенә һәм Алсинә белән алар инеш буйларында күзәтеп кайттылар. Шактый арылды. Дәү әнисе үзенең бүлмәсендә янәшә караватка урын җәйде. Карават сеткалы иде булса кирәк. Эльмира яткач, әллә никадәр тибрәлде. Бу аңа шул кадәр ошады. Хәрәкәтләнеп, кат-кат тибрәтте. Үзеннән үзе елмаясы килде. Авылның айы да шаян иде ахры. Эльмираның йөзендә нурлары белән уйнады. Күңеле белән кечерәк бала буласы килде. Йокларга тырышып карады. Менә ул каладагы фатирларында дәү әнисе белән кочаклашып йоклый. Эльмираның бер кулы дәү әнисенең муйныннан кычкан. Дәү әнисенең муйны шул кадәр йомшак, тоткан сайын тотасы килә, сыпрасы килә. Ә бүген ул дәү әнисе янында йоклаган туганы Раушаниядән көнләште дә бугай әле. «Дәү әни, нигә синең ияк астың шул кадәр йомшак икән?» Бу Раушания тавышы иде. Димәк, ул да йокламый. Раушания дә дәү әнисенең муенын кычып йоклый икән ләбаса. «Карт булганга, җыерчыклы булганга, кызым» дип пышылдый Тайфә карчык. «Карт түгел син. Әкиятчеләр картаймый. Әкият сөйләле, дәү әни. Шу, Эльмира балам, син йокламыйсыңмыни?» «Йокламыйм, дәү әни. Әкиятләреңне сагындым». Эльмира урыныннан калыкты. «Син авылга кайтып киткәч, дисклардан тыңладым мин аларны. Берсе дә ошамады. Сөйләле. Минем дә кечкенә кыз буласым килә». 24-нче бүлек. Кичке ашны Гөлгенә әзерләде. Гөлфинә мәктәптән кайту белән баш дару эчеп ятарга мәҗбүр булды. Эштән шактый таушалган кыяфәттә Рафис та кайтып җитте. Гөлфинә ире кайтканда ятып торуына уңайсызланып торып утырды. 3 бала 5 минуттан кайтып җитәм дип шалтыраткан атаны табын янында ашамыйча көтеп утыралар иде. 5 минут дигәне 15 минутка тартылды. Хатынының беренче тапкыр аягүрә каршыламаганын күреп, ир бусагадан атлау белән аның янына килеп утырды. «Авырыйсың мәллә?» диде ул борчылып. «Баш авырта, Рафис. Баш күтәргесез авыр. Аз гына селкетеп җибәрсәм, нидер бар шикелле анда». «Авыртса да, нәрсәдер булгач, яхшы инде ул» дип шаяртмакчы булды Рафис. «Уй, гам, басылыр борчылма. Буш башлар бар бу тормышта. Туйдыра шулар. Менә шундыйлар белән көрәшеп кайтып киләм. Вакыты белән минем техничка булып эшлисем килә, Рафис. 2 кулга бер эш. Идәнеңне ни уйлыйсың килә, шуны уйлап юасың да, зур эш эшләгән кебек кайтып китәсең. Баш ял итә, җаваплылык юк. Тота белеп тотсаң, тормыш итәргә җитәрлек акчасы бар. Иң мөһиме, кайткач, бөтен барлыгыңны гаиләңә багышлыйсың. Кайчак көнләшәм мин үзебезнең техничкалардан. Гөлгенә пешерде бүген ашарга да. Син кыбырсык кеше. Җыештыручы була алмыйсың син, кызыкмада. Синең башыңны югары эшләр биләгән. Я, нинди проблемаң бар? Булышам, әйт. Син берничек тә булыша алмыйсың миңа. Хөкүмәттә бар система законга таянып кеше башын катырырга корылган. Кичә Энергонадзордан килделәр. Нинди гаепләребезне эзләп табарлар микән дип, пожнадзорны көтәм берсе көнгә. Ничек җавап тотармын икән? Штрафны күпме салырлар икән? Меңләгән сораулар бораулый мине. Бу көннәрдә бер блистер баш даруы ашап бетердем инде.
Көтә-көтә көтік болып біткен балаларның собырлығы тікенді. Собырсыз ол сине сөз башлады. Әти, әни, жанашларым, әйдәгіз бірер жерге yol итергә барыгыз әле. Хәзер бар кеше чит илләрне күреп кайта. Сезнең бит шушы гомер яшәп, республика чигеннән дә чыкканыгыз юк. Үзегез Гарифулла бабай әйтмешли, ничәва кешеләр инде сез? Әйе шул, Рафис, дип күтәреп алды Гөлфинә, күптәнге хыялы турында сүз җае чыгуга куанып. Закир белән Зәринә Төркиягә yol итәргә баралар. Барсыннар, әник безгә бармаска. 2 үгез симергән. Шуларны суеп, акчалы булабыз. Yol итә белергә дә кирәк. Балалар зурлар, йортны, мал-туарны рәхәтләнеп алырга тапшырып була. Әйе, бар эшне эшлибез, дип гөрләде балалар. Хуҗалыкны кемгә калдырыйм? Бер көнгә ташлап булмый. 10 көндә алганың беләсеңме син күпме артка китәчәген? Гөлфинә тирән итеп сулады. 2 чигәсе кысты. Әйтер сүзләре баш миендә сулкылдады. Ял итә белмим мин, ачуланма Гөлфинә. Үзеңне генә җибәрәм бик барасың килсә. Син нәрсә, Рафис? Мин ничек ялгыз йөрим? Минем ирем бар ләбаса. Мин үземне башка бер илдә күз алдына да китерә алмыйм. Сәламәт булып, үз кырларыңда күкрәк тутырып саф һава сулау, инеш буйларында хозурланып йөрү, сезне кайгырту, яраткан эшеңне эшләү, хөрмәт иткән авылдашларың белән шикердәшеп бер сөйләшү, алга карап яшәү, үзе әйтеп бетермәслек ял, рәхәтлек иш ул. Мин шулай уйлыйм. Әти, заманча фикерләү түгел бу. Рафис шаяртуга бирде. Акрын гына җырлап җибәрде. Мин гашыйк илемдә үскән талларның барчасына, үз илемдә ямле миңа бәрәңге бакчасыда. Рафис, җырлама. Тормыш җырың иске. 25-нче бүлек. Кайда торалар Таифә түтәйләр, диде ул, автобустан төшүгә үк беренче очраган кызга. Ал синәгә бу апа таныш сыман тыелды. Әйдәгез күрсәтәм, диде кыз, һәм Надияны тыкрык буйлап ияртеп алып китте. Аның малайы бар бугай. Алкашмысың? Илнур абыймы? Юк, нишләп алай дисез? Алар бик әйбәт кешеләр. Таифә апа минем дәвәни. Каян килеп дәвәнкәң булсын ул синең? Аның бер генә аныгы бар. Чынлыкта 2 аның аныгы. Шулай да без дә аңа дәвәни дип эндәшеп үстек. Надияга барыбер иде. Исе китми генә атлавын белде. Ал сине Илнурлар йортына күрсәтеп. Менә шушы аларның йортлары, диде. Бумы ни? Миңа йортлары да үзләре дә кирәкми. Аларга кайткан кыз кирәк. Чакырып чыгармассың микән? Илбирадымы? Ә сез кем буласыз аның? Әнисе. Сез безнең Казандагы күрше Надия апамыни соң? Надия үтәли тишердәй булып, сынап кызга карады. Ал синәдә Гөлфинә чалымнарын күрде. Аңладым. Гөлфинә кызы икәнсең. Үсеп биткәнсең. Әтиң председатель дип ишеткән идем. Сезнең йорт каясың? Әнә алгы урамда калды. Яшел түбәле, диде бер катлы кыз бала. Надия борнын җыерды. Шул габгади агачимыни? Озак кына кайрылып карап торганнан соң, Надия Таифәләр йортына борылды. Чакыр әле зинһар шул хәсрәт капчыгын. Телефонының заряднигын өйдә калдырган. Ни шалтыратмый, ни кайтмый. Бар тынычлыгым бетте. Кирегез, чит кеше түгел икәнсез бит. Мин бу избушкага кирип тормыйм. Нәк өстенә бастың. Үзең дә чит кеше түгел икәнсең. Чакырып чыгар, яме? Ал сине өйгә кирип китте. Өйдән иң беренче Илмира атылып чыкты. Әнисен кочаклады. Аннан кыяр-кыймас кына Таифә чыкты. Ишеккә кырын басып торган Надия кайнанасын күрде, әмма күрмәмешкә салышты. Исәнме, Надия? Яхшысынмады кунак, борылды. Исәнмесез? Каршында нурлы йөзле, улыгайган әби күреп, әллә нишләп китте. Аңлаешсыз хис элекке кайнанасына таба бер адым атлатты. Әмма эчке көче шуннан арга җибәрмәде, итәгеннән тартты. Ул бик тиз үзенә кайтты. Өйгә кер, диде ахаңлы тавыш иясе. Юк, кермим, дип әйтергә ашыкты ул. Мин Илмираны алырга кайттым.
Кызына таба карап, иреннәрен кысып. Бар кызым, киен, китәбез диде. Эльмира йөгереп кирип китте. Ни әйтергә белми таптанып торган карчык. Монда басып туру килешмәс. Өйгә кер диде. Монда да бик яхшы. Надия бик киеренке хәлдә кырыйга карады. Ярый, хуш алайса диде Таифа һәм ишеккә борылды. Хуш. Надиянең кәефе тагын да кырылды. Булай ук төксез сөйләшмәскә иде бит. Нигә җиңә алмыйм үземне? Өйгә кергәч, Таифа Мәдинәгә озаклап карап торды да, яхшысынмый гына әйтеп куйды. Мәдинә, Илнур чыксын Надия янына. Ни дисәң дә, балалары уртак. Мин бер сүз дә әйтмим әни. Илнур, бар, диде Мәдинә алгы якка чыгып. Синең ишек алдыңа килеп кергән бит. Өйгә керсен, чакыр. Илнур теләр-теләмәс кенә чыгып китте. Надия пыр-пыр килеп очкан кош тавышын ишетеп күккә күтәрелеп карады. Баш очыннан гына пар сыерчык арлы-бирле килеп очалар иде. Надия нинди кошлар булуын белмәсә дә, кызыксынып аларны күзәтте. Кошлар матур итеп ясалган сыерчык оясына кирип югалдылар. Исәнмесез? Калын ирләр тавышына сискәнеп, ишеккә таба борылды Надия. Таза бәдәнле, матур кыяфәтле элекке ирен күргәч, артына авып китә язды. Күпме уйлап, бер җылы хис кичерә алмаган иреннән күзләрен ала алмады ул. Үзе дә аңламады. Йөрәге әллә нишләп китте. Чак хушын җыеп, "Исәнмесез?" дип кенә әйтә алды ул. Каршындагы бу чандыр гәүдәле, матурлыгын югалта башлаган хатын Илнур күңеленә күпмедер якында иде. Ул ирексездән елмаеп җибәрде. Әмма сүз ялганмады. Кайчандыр яратышкан бу ике җан ни якыная, ни ерагая алмый басып тора бирделәр. Тынлыкны түбәдән салынып торган боз сөңгеләреннән тамган тамчылар тавышы гына бызды. Әйтерсең, Надия йөрәгенә тамчылап көнчелек җыя иде. Җитмәсә, Илнур елмайган сыман итенә. Надияның торган сайын ачуы кабара. Нигә шул кадәр балкыйсың, Илнур, диде ул, иренең йөзенә туры карамый гына, булдыра алганча йомшак әйтергә тырышып. Озак кына эндәшми торгач, Илнур кояш чагылдырган күзләрен кысып әйтеп куйды. Кояш балкуына боз да эриянә дип, баш очындагы боз сөңгеләренә ымлады. Надия сүзнең мәгънәсенә төшенмәде. Хәер, Илнур да сүз таба алмаганга гына әйтеп куйган иде. Надия тормышында булган бердән-бер ирнең матур гына йөзенә, пөхтә мыегына карап торды да, "Үзгәргәнсең" дип елмайды. Ярата белгән кеше үзгәрә икән ул, Надия. Монысын уйлап, чын күңелдән әйтте Илнур. Хатын көтелмәгән сүздән Илнурның күзләренә тутырып карады. Әмма сүзсез калды. "Сиңа да кемне дә булса ярата башларга кирәк, Надия." Хатынның йөзе караңгыланды. Ишенә зәһәр тулуын сизде. "Эльмира, тиз буласыңмы син?" дип кычкырды ул. Ишектән шапкасы белән шарфын кулына тоткан Эльмира атылып чыкты. Әтисе белән кочаклашып саубуллашты. Илнур кызы белән хатыны артыннан күңелсез генә карап калды. Кинәт ишекне кайрып ачып Мәдинә чыкты. "Эльмира, Эльмира, наушнигың калган бит", дип кычкырды ул йортларыннан ераклаша барган кызга. Кунак кыз үзенә таба чапкан Мәдинә апасына каршы йөгерде. Надияның йөрәге сызды. Чибәр генә хатын аның кызын кочаклады. Кызы да аны кочаклап үпте. "Я Ходай, мин үзем кызымны кайчан шулай кочаклаганым барсың?" Надияның йөрәген көнчелек уты биләде. Әмма көнчелекне ике бите буйлап тәгәрәшкән әрнүле күз яшьләре йөрәк януына гына әйләндереп калдырдылар. Шул көннән Надия ни өчен икәнлеген тәгаен үзе дә белмичә, кызына авылга кайтырга рөхсәт бирә торган булып китте. 26-нчы бүлек. Мең мәшәкате белән август айы җитте. Рафис өенә кайтырга да вакыт таба алмады. Кырларда ашлыкны җыеп алу мәшәкате белән чапты. Гөлфинә зарланмады. Бар эшне балалары белән эшләде. Инде мыек тибрәтеп килгән үсмер улы да
кул арасына керә башлады. Үзенә тиешле эшләрне яхшы гына башкара иде. Гөлфинә 2 атна ялын махсус август айына калдырды. 2 студент кызына да җибәрергә кирәк булыр дип, банкы салатлар әзерләде. Яңа уку елы башланырга санаулы көннәр калганда, яңа кием салым алырга дип, балалары белән базарга барды Гөлфинә. Кызыл, сары, зәңгәр су, ак төсләр чиратлашкан чуар костюм янында туктап калды ул. Кызлары костюмны алдыру ягында түгел иде. Әби булма инде әни, син заманча укытучы иш дип, костюм яныннан алып китәргә тырышты ул Синәне. Кызлар белеп әйтә дип Гөлфинә алмаска булды. Тик күпме костюм киеп караса да, берсе дә күңеленә ятмады. Күңеле беренче күргән костюм янында калган иде. Алар кабат шунда килделәр. Сатучы икенче тапкыр килгәнен исендә тотып, аны тагы да кыстады. Кызлар әниләренә алма дип әйтмәделәр. Киеп караган киеме сылу гәүдәсенә килешеп тора иде. Өйгә кайткач, һәрберсе алган киемнәрен кабат киеп карадылар. Беләсезме, балалар? Студент чагымда шушыңа охшаш күлмәгем бар иде бит минем. Бүлмәдәш кызлар шуны кигәч, Салават күпре дип әйтәләр иде миңа. Монда 7 төс юк әле. Ә ул яшьлектәге күлмәктә 7 төс санады дус кызларым. Әллә арттырдылар микән? Әни, матур-матурын. Ләкин мин башканы алдырган булыр идем сиңа. Ярый әле 4 кенә төс. 7 булса егылып киткән булыр идем дип, уенга барды Гөлгенә. Матур төсләр яшьлектә генә була. Әниегезнең яшь шкаласы 40-тан өстә бит инде хәзер. Булган төсләре дә төссезләнеп киләнә дип, кызының төртмә сүзен күтәреп көзгегә карады ул. Мунчадан юнып чыккан Рафис көзге каршында быргаланган хатынын күреп туктап калды. Эй, хатын, синме бу? 18 яшьлек Гөлфинә булгансың бит. О, әни, нинди шәп комплимент сиңа. Я инде, күз тидерә күрмәгез. Гөлфинә кызарып китте. Әллә мунча кызуыннан арына алмый, әллә яшьлек дулкыны кагып, Рафис креслога утырырга ашыкты. Гөлфинәгә озаграк караган сайын яшьлек хисе кузгалды. Ул тагын да кайнарлануын тойды. Башын артка ташлап елмаеп күзләрен йомды. Күңелен рәхәтлек чорнады. Хатирәләр биләде. Алар дусты Дамир белән ялланып, вагоннан копчыклы цемент бушаттылар. Кулларына аз булса да акча кирде. Әйдәп бет общагысына. Анда бүген дискотека, диде Дамир. Рафисның барасы килмәде. Шулай да дустына каршы килә алмады. Чалбар балагының аз гына кыска булуыннан уңайсызлана иде ул. Дамир бу хәлне белә. Шуңа Рафис сәбәбен әйткәнче, чалбарыңның балагын аска таба тартабыз, борчылма, диде. Көлми нишләсен, көлде Рафис. Киттеләр. Кинәт кенә болыт чыгып, кояшлы яңгыр яуып узды. Чыкырларга су җыелды. Дамир чалбар балагын сызгангач, Рафис та сызганды. Менә, Ходай бар ул, проблема чишелде, дип көлештеләр. Юш чәчләр маңгайга ябышты. Азрак җилләнеп алыйк дип, ишек төбендә басып тордылар. Юлның икенче ягыннан кулга-кул тотынышып 2 кыз чаба иде. Рафис шуларның чуар күлмәклесен күрде дә, аннан күзен ала алмады. Кояшлы яңгырдан соң матур итеп Салават күпре күтәрелде. Дамир, кара әле, Салават күпре чыкты, дип күккә ишарәләде. Рафис күктәге Салават күпренә карамады. Караса да күрмәс иде. Ул дискотека дип үзләренә таба чапкан кызларның берсеннән һаман да күзен ала алмый иде әле. Әти, син әнигә кадәр күп кыз белән йөрдеңме, әйт әле, диде үсмер улы. Рафис күп уйлап тормады. Әниегез, менә шушы күлмәген киеп, Салават күпреннән төште дә, күзләрем җирдәге кызларны күрмәскә әйләнде шул, диде. Әти, бар, ки тизрәк костюмыңны. Каршыңда күктән төшкән кыз басып тора. Музыка куям, медляк. Балалар кызык табып, шатланышып көлделәр. Рафис та күп уйлап тормады. Булай да киясе булган чалбары белән күлмәген киде. Гөлфинә көлүдән авызын җыя алмады. Илмир компьютердан 80-нче еллар хитын эзләде. Тиз генә таба алмагач, әтисе белән әнисе яраткан Софи Ротарның популяр җырын куйды.
Сіз яраткан артист җырлый моны. Белый танец. Бер картлыкта, бер яшьлектә, давай, диде көлә-көлә ул сине. Өйне яңгыратып шул көй яңгырады. Рафис кыланырга уңайсызланып торган хатыны каршына басып, аны биргә чакырды. Илмир шаярып утны сүндерде. Бераз биегәч, Рафис балагын сызганды. Гөлфинә әйтерсең яшьлегенә кайтты. Бөгелә сыгыла көлде. Илмир әле бер апасы белән, әле икенче апасы белән биеде. Җыр гаҗәеп матур иде. Күңелләрне айкады. Кушымтасына рәхәтләнеп кушылып җырладылар. Легче мне не станет и тебе не станет, но не в этом суть. Навсегда запомни этот белый танец, а хочешь забудь. Просто я всегда тебя ждала, одного тебя всегда ждала, а сейчас я пришла. Гөлфинә, күңелле булса да, кысага иң беренче кирде. Люстраны кабызды. Я балалар, күңелле булды, рәхмәт. Без дә яшьлеккә кайтып алдык. Күп көлү эшне катыра. Киемнәрне менә шулай шатлык белән кияргә насыйп булсын. Бер атнадан Илмир белән без мәктәпкә, сез университетка. Сынатмыйк, яме? Без күз өстендәге каш. Яхшысы күренмәс, ә начарын бик тиз күрерләр. Булай артык шаярыга ярамый. Әллә нигә бер ярый инде, әнисе? Күптән күңел ачкан юк иде. 27-нче бүлек. Йөрәк янганга чара юк. Бүген соңгы вакытта тиенләп җыйган акчаны башлыкның юбилей чарасын үткәрергә ярдәм кирәк булганга конвертка салып илтте Рафис. Бирми кара. Фәрхәт туганны нишләттеләр. Беренче тапкыр эштән күңеле кайтты аның. Яңак сөякләре биеште. Ул кыр юлына таба борылды. Куе тузан болыты калдырып, кырга таба илдерде. Кара йылдызлык кырына килеп чыкканда, инде кояш офыкларга таба тәгәри иде. Күз алдына дулкынланып торган арыш кыры килде. Колхозның 7-8 комбайны арышны тигез тиземнәргә сала. Ә ул комбайнер ярдәмчесе. Вәгыйз абыйсының ышанычын акларга тырышып, канатланып эшли. Әле агроном булып эшли башлауының 2нче елында мәрхүм Хәбибулла абыйсы ярдәме белән кара йылдызлыктан ярыйсы гына уңыш алдылар. Кырларга карап торганда, шуларны искә алды ул. Тоташ шүп үләне үскән кырлар җилдә дулкынланмый икән. Ә күңел үрсәләнә дулкынлана. Ул шишмәлеккә төшеп китте. Кушучлап салкын су эчте. Әмма йөрәк ялкыны басылмады. Эй шишмә! Гөльярның 2 ярын тоташтырган дуга күпер эшләткәч, сиңа да улак белән басма куйдырырмын дигән идем. Тагын булмады. Шишмә буеннан менгәч тә, озак кына тагын кырларга карап торды ул. Хәбибулла картның сүзен исенә төшерде. Кырларым минем. Кем кырлары соң булар? Хәбибулла абый, дип аваз салды ул. Яңгырау аваз сахрау йырмакларына кирип югалды. Карт усаклар шаулашты. Уйлар яшьлеккә кайтты. Ул акрын гына агачлык арасына кирде. Шаулау кабат ишетелде. Шу, җил юк бит. Колак шаулыйм әллә. Урта яшьләргә җитәрсең. Дөньяви уйларга чумарсың. Урманнарга кирип, уйланып та йөрерсең. Әгәр җил булмаганда урман шаулавын ишетсәң, Хәбибулла абый, аңладым мин сине. Мин кечкенә чакта әти синең турында партийный билетын алганнар. Төнге ашлык суктырудан комбайнерларны 1 сәгать алдан кайтарып җибәргән икән дигән иде. Мин колак ашагына уздырып җибәргән идем әтинең сүзләрен ул чакта. Хәзер исемә төшерәм бу сүзләрне. Син дә чарасызлыктан минем кебек карт усакларны сердәш иткәнсеңдер. Алар белән сөйләшкәнсеңдер ул вакытта. Рафис кайтканда, компьютердан бик сирәк аерылган улының
Кунак кызы Эльмирага иптәш кирәк булган өчен клубка чыгып китеше иде. Гөлфинә дүрт күз белән иркен капка төбеннән үк каршы алды. Суынган ашны җылытып ашатты. Кәефең юк, ахры әтисе, диде ул, иренең иң башына сак кына кагылып. Юк шул, ир белән хатын йокларга яттылар. Һәр икесе дә эштә булган хәлләрне күз алдыннан үткәрделәр. Гөлфинә Ранодан шактый рухи тавыш алып кайткан иде. Бар нәрсә акча проблемасына барып төртелә. Әйтерсең, аның ире эре концерн начальнигы. Бар да аны балда майда йөзүче крестьян хуҗалыгы җитәкчесенең хатыны дип кенә фикерли. Турыдан-туры әйтмәсәләр дә, акча башка мәктәпләргә бүленә. Ә Гөлфинәгә бирелми калырга 100 сәбәп табыла. Янәсе, хәйрияче, спонсор булырга таянучы кычагында гына, мәктәп түбәсеннән үткән яңгыр башта икенче катның идәненә тама. Аннан Гөлфинә йөрәгенә. Тамчы көчле нәрсә. Тама-тама ташны да тишүен белә Гөлфинә. Эй, Ходаем, ташлама инде. Гөлфинә тәрәзәдән төшкән ай яктысына карап, инәлеп, һәммә буларны иренә әйтеп йөрәген бозасы килмәде. Үзенеке дә башыннан ашкан, диде ул үз-үзенә. Рафис калын конвертны кабат күз алдыннан үткәрде. Бу гамәлне үзен түбәнсетү дип кабул итте ул. Акчага нинди генә планнар кормаган иде югыйсә. Йөрәген тырнаган хәлне хатынына белгертмәде ул. Эх, ма. Ярар, баш бетмәгән, хатын, балалар исән булсын дип, үзен тынычландырырга тырышты. Һәммә борчуларын йөрәгеннән алып ата алмады. Тирән итеп сулап, хатынына таба борылып ятты. Гөлфинә иренең уйларын йөзеннән укып белде. Әмма сүзне башка якка борды. Рафис, түземлеккә, изгелеккә синнән ирәндем бит мин. Син кирәк урында дәшми кала аласың. 7 ят кешегә дә ярдәм итәргә мөмкинлек, вакыт табасың. Үзеңә ял бирергә дә сәбәп табып була. Рафисның баш мие әле һаман конвертка кергән суммага бәйле хуҗалык эшләренең хыялыгына булып калуы белән килешмичә газап кичерә иде. Рафис, син кайда йөрисең? Тормышка ашмас хыяллар дөньясында адашып йөрим бугай. Бу дөньяда барында татып карыйсың килсә, намуслы булып кара икән. Эгоистлар, җиңел яшәүчеләр кәйф сафа кыра. Һәр кеше минем кебек кеше күңеленнән чыгып уйлый белсә икән ул. Авыртса авыртуын тоям. Кайгы килсә, кайгыларын күңелемнән үткәрәм. Ә дөнья мин дигәнчә түгел. Эх, башка төрле булган шул мин. Чын кеше син, Рафис. Сукланам мин сиңа. Ярый, син бар бәяләргә. Бер шырпы сызып, әллә ничә учак тергезергә була. Шырпы минем кулда дип масаеп, үз кирәгемә генә сызсам, яхшы җитәкче булып булмас дип уйлыйм. Ярар, Аллага тапшырдык. Кем ничек бәяләр, эшем юк анда. Якты учаклар калсын артта. Лев Толстой әйткән бит. Начар булдыңмы? Димәк, син яхшылыкны күп эшләгәнсең дип. Гөлфинә иренә таба борылды. Ай-яй, Рафис, сиңа резин бахил киеп кыр баткаклыклары, ферма сазлыклары йөреп йөрисе булмаган инде. Толстойны да беләсең син, философ та, халык иҗаты белән дә кызыксынасың. Паласлы биналарда ялтыраган ботинка киеп йөрүче берәр язучы, я мәктәптә әдәбият укытучысы буласың калган сиңа. Ялгышасың, иптәш педагог. Җир кешесе мин. Күктән килгән әкият илчесе дә, сайрар фән кышы да түгел. Карале, Рафис, Илмир әйтә, ник авылга кайттыгыз сез ди. Әти бу башы белән берәр офиста матур гына эшләп утырган булыр иде ди. Мин дә соңгы вакытта йөрәк туздырып, бар нәрсәне күңлеңнән кичереп утырмас идең дип уйлыйм. Эшләр идең дә, кайтып ял итәр идең. Беләсең килсә, Гөлфинә, бар кеше дә, офистагы менеджер да, министр да, көтүче дә кичерешләр белән яшиләр. Кешенеке күзгә күренми ул. Кичерешләр алар бары йөрәктә була. Мине дә каты куллы, каты бәгырьле, эштән башка берни белмәүче җитәкче дип белә күбесе. Сиңа сөйләсәм дә, ой-хисләремне алар белән уртаклашмыйм ич. Шулай, үзем дә шундый. Минем дә авырлыклар күп.
Ләкин миңа һич югында укучы рәхмәт әйтә. Бәйрәмнәрдә кочак-кочак чәчәк бүләк итәләр. Бар авырлыклар ынтыла. Сине кызганам. Син бәяләнми торган җитәкче. Авыр тармакта син. Авыр юл сайладыңла. Үзем теләгән бәхеткә юл саптым. Ир кеше туган иленнән айрылмаса, яшьлектәге яры белән кавышса, бәхетле була дип язылганны укыганым бар иде минем. Авыр булса да, бәхетледер мин, Гөлфинә. Җиңел юлның мәгънәсе булмый аның. Илмир да кайтып ятты. Ә сүзләр бетмәде. Егерме сигезенче бүлек. Гөләндәм үзе җитәкләгән 9нчы сыйныф кызларының әниләрен чакыртып, ягез әле әниләр бәйгесе үткәрергә булды. Тик әбисе белән генә яшәгән Айсылуга бу турыда ничек җиткерергә белми уйланып калды ул. Көн кебек ачык иде. Фирдинә килмәячәк. Классташ кызларының әниләре бәйгедә катнашканда, аныкы булмагач, авыр кичерәсен йөрәгеннән үткәрде укытучы. Уку елы башында әнисе кияүгә чыгып киткәнгә, Айсылу карт әбисе белән яши һәм көннән-көн быйык кызга әйләнеп бара иде. Айсылу, әниең мәктәпкә кичке чырага килер микән? Гөләндәм дәрестән соң кызга сүз кушты. Белмим. Кыз башын иде. Әбиең йөри алмый инде, әйме? Әйе. Үзем әйтсәм, әниең бәлки килер? Белмим. Үз эченә йомылган баладан сүз алып булмаганын белә Гөләндәм. Быдый бирә алмас бу дип уйлап куйды ул. Бер генә ата-аналар җыелышына да килмәгән Фирдинәне Гөлфинә Хәмитовна аша чакыртканнар иде. Нигә чакырттыгыз дип, регенә килеп керде хатын директор кабинетына ул көнне. Кызың турында сөйләшергә иде, диде директор, тыныч булырга тырышып. Нәрсә бар, уртага салып сөйләшерлек? Айсылу быел бик сүлпәнләнде, үз эченә йомылды. Бит бердәм дәүләт имтиханнары бирәсе бар. Бирер, бирми калмас. Булай әбисе белән генә яши дигәч тә, мин акча бирәм, киендерәм. Дөрес, әбисе бу кышта авырайып китте. Терелер Алла бирса. Кем әйткәндәй, тамагы тук, өсте бөтен кызымның дип елмаерга тырышты ана. Әйе, бар җире җитеш. Тик күңеле генә китек Фирдинә, диде класс җитәкчесе. Гөлфинә җайлап кына төшендерергә тырышты. Фирдинә, кызың белән ешрак аралаш әле. Ул авыр кичерешләр белән яши булса кирәк. Үз эченә йомыла бара. Укуда да гаме юк. Яшьтәшләре белән дә ачылып сөйләшми. Бит бер ел элек кенә ул яхшы, актив укучыбыз иде. Сөйләшермен, аз сүзле ул безнең. Гөләндәм каршы төште. Элек алай түгел иде. Синең белән яшәгәндә диюем. Алай гына да түгел. Ут кебек янып торган кыз иде. Хәзер сүнә барган шәм кебек. Алла сакласын, Фирдинә. Үсмер балалар белән сак булырга кирәк. Син игътибарлы бул әле. Ник үзгәрде ул? Син әнисе бит. Син күбрәк кызыксынырга тиешсең. Вак кына мәсьәләләрне дә йөрәк аша кичерәләр үсмерләр. Фирдинә күзләрен уйнаткалап, иреннәренә кинаялы елмаю кундырды. Ярар, бала күрмәгән хатын итмәгез мине. Аңлыйм. Әбисенә калдырып кияүгә киткәнне тәнкыйтьлисез. Сезнең Гөләндәм апа, ярыйла бәхетегез булган ирдән. Әллә минем бәхеткә хакым юкмы? Алган булыр идем үзем белән. Әнине карарга кирәк булды. Әни бит нигезеннән кузгалмый. Йөрәгенә ярамаган сүздән бүртенеп кызарган Гөләндәм. Гафу ит, Фирдинә. Мин сезнең гаилә хәлегезгә бер сүз тидермәдем шикелле. Кызыгыз Айсылуның класс җитәкчесе булуым, укучым язмышына битараф булмавым гына сезнең белән сөйләшүгә этәрде. Кабатлап әйтәм, мин сезнең тормышка кысылмыйм. Миңа да барыбер түгел. Килеп йөрим әни белән кызым янына. Ярар. Кызыгыз белән сөйләшегез әле, яме? Нинди борчулары бар икән аның? Бар җирдә шул йыгы белән куркыталар. Шуны уйлый торгандыр, диде Фирдинә, мәгънәле караш ташлап. Аңлады Гөлфинә. Сөйләшү мәгънәсез иде. Дыр белән бугай чәчкәч тә уңмаган диде минем әби. Гөлфинә торып басты. Гөләндәм дә сүзне төгәлләү кирәклеген аңлады.
Сіз Фирдинә 8 мартка ягез әле әниләр кичәсенә килә алырсыз бит дип сорарга булды. Ирем җибәрсә килермен әлбәттә. Көтәбез, килегез. Бик күңелле булачак. Әнә шундый сөйләшү булган иде 2 атна элек. 7 кызның да әниләре килде. Бары Айсылуның әнисе генә күренмәде. Кызлар әниләре янында бөтерелделәр, әниләре кызларына әзерләнергә ярдәм итеп тордылар. Кайбер бәйгеләрдә әниләре белән бергәләп көч сынаштылар. Ә бәйгене кичәгә килгән укытучылар бәяләде. Гөләндәм бәйгене үзе алып барды. Үзе Айсылуга әни булып катнашты. Кызы шат иде. Әмма сизгер Гөләндәм Айсылуның күзләрендә тирән сагыш күрергә өлгерде. Алар җиңү яуладылар. Айсылуның җыр белән биюгә сәләте бар иде. Җыр бәйгесендә башкарган җыры күпләрнең изге хисләрен кузгатты. Изге теләкләрне әйтеп барыбызга, сакланыгыз дидең ялгышлардан. Бизәп гомерләрне аклык булсын җанда, зарланмагыз дидең язмышлардан. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үлән. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшә әнкәй, шатлык белән. Айсылу матур җырлый иде. Гөләндәм үзе оештырган бәйгедә үзенең җиңүен кабул итеп бетермәсләр дип уйлады. Һәм аны Айсылуның әзерлеге, Айсылуның осталыгы белән бәйләде. Фирдинәнең киләсе булуын, килер алдыннан гына Айсылуга ашыгыч эш килеп чыгу турында шалтыратуын әйтеп үтте. Әмма бәйгедә катнашкан әниләр шеш-пыш килеп алдылар. Гөләндәм аларның бу сүзгә ышанмауларын аңлап алды. Аның каравы Айсылуның йөзе яктырып киткән кебек булды. Илмир белән Айсылуның дуслыгы мәктәптә беркемгә дә сер түгел иде. Соңгы вакытта Илмир күпме генә тырышса да Айсылуны аңламады. Ни өчен үзен читкә тибәргән сәбәбен төшенмәде. 2 активист, күпләр сокланган матур пар, мәктәптән дә, кичке чаралардан да бергә кайтмадылар. Хәтта тәнәфесләрдә дә очрашып сөйләшүләр сирәгәйде. Зифа буйлы чибәр Айсылуны яратудан йөрәге сулкылдаса да, гөл буйык булуы, үзе белән ачылып сөйләшмәве Илмирның мин-минлегенә тигән иде. Шуңа ул аннан суына төште. Үзе күз чите белән генә башка малайлар белән ничегрәк аралашуын күзәтергә дә онытмады. Ләкин мәктәпнең бердән-бер озын чәчле гүзәле һәр кемгә битараф иде. Ә бүгенге кичәдә Илмир Айсылуга кабат гашыйк булды. Ул аның җыенып кайтканын көтте. Ишектән чыкканда ук «Бергә кайтабыз, яме матурым» дип шаярып сүз катты. Сөйләшәсе, бик тә аңлашасы, дуслыкны дәвам итәсе килә иде аның. Айсылу күзен сирпеп бер карады да, юл буе эндәшмичә аска карап кайтуын белде. Айсылу, син әллә нинди, үзеңә охшамаган, берни сөйләмисең. Ник андыйсың син? Сәбәбе нидә? Айсылу башын иде. Мин сиңа ошамыйм ахры. Әйт син, башка килмәм, йөдәтмәм. Миңа беркем дә ошамый. Шул исәптән син дә, үзем дә. Ник алай? Ни булды? Син сорама, мин әйтмим. Ул арада алар Айсылу яшәгән тыкрыкка килеп җиттеләр, һәм кыз кинәт кенә Илмирга таба борылды да, «Сау бул, минем янга башка килмә» диде, һәм караңгы урамга таба юнәлде. Илмир тыкрык турысында караңгылыкка кирип киткән Айсылу артыннан озак кына үпкәләп басып торды. Аннан ачуы килеп, эре адымнар белән өенә ашыкты. Ләкин атлый-атлый үпкәсе онтылды, ачуы да басылды. Юк, монда ниндидер мин аңламаган нәрсә бар дип уйлады ул, адымнарын салмаклатып. Кире йөгереп, Айсылу артыннан куып җитәсе килде. Әмма горурлыгы бармаска кушты. Горурлык дигән шайтан белән саф мәхәббәт хисе байтак тартыштылар. Айсылу караңгылыкка яшь пәрдәсе аша карады. Күңелендә берләнгән саф мәхәббәт тойгысы авыр төенгә укмашып, йөрәген талкыды. Мартның салкын киче булуына карамастан, күз яшьләре битен пешереп тәгәрәштеләр һәм ачы тәм биреп, иреннәренә агып төштеләр.
Әйреннәре туктаусыз кыймылдап, Илмирга әйтәсе сүзләрен пышылдадылар. Илмир, гафу ит. Мин сиңа тиң түгел. Синең әниең әнә кем? Гөлфинә Хәмитовна. Һәм минеке кем? Мин беркемгә дә кирәкмим. Әтине гомумән белмим. Бармы ул? Булса кем ул? Әни кияүгә китте. Ә мин авыру әбигә калдым. Ул ишек алдына кергәч тә, озак кына утын яратырган юан бүкәндә утырды. Салкын иде. Тәнен калтырау биләде. Капка өстеннән аяз төннең йолдызлары үчекләде. Айсылу нәфрәтләнеп күккә карады. Әби! Эй, әби! Беләм, мин сиңа кирәк. Ә син әнигә кирәк түгел. Аңа мин дә кирәкмим. Мыек байына гашыйк, имеш. Аңламыйм мин сине, әни. Ул йолдызларга карап, әнисе белән сөйләште. Шул мыек байыңны кочаклап йоклыйсыңдыр шул. Ә мин төнлә әбинең ыңгырашканына йоклый алмыйча ятам. Ярар. Әбидән рөхсәт сорадың син. Әни, алучы барда чыгыйм дидең. Әйе, әби дә, бала үсә ул. Әрәм үткәрмә яшь гомреңне, чык, миннән хәйр фатиха диде. Ә миннән сорадыңмы син, әни? Син минем кичерешләр белән исәпләштеңме соң? Ни хәл, кызым, дип хәлемне дә сорамыйсың бит син. Килеп керәсең дә вакытым юк дип чыгып китәсең. Эх, син бит әни генә түгел, булмаган әтине дә алыштырып яшәргә тиеш кеше. Нигә миңа синең акчаң? Миңа син кирәк. Син кирәк. Айсылу бызланып каткан бүкәннән җирдәге карга сыйрылып төште дә бүкәнгә терәлде. Акрын гына үкседе. Нигә кирәксез мин шул кадәр? Ул нәфрәтләнеп янә күккә карады. Яшисем килми минем. Аннан торып басты. Колагы гүләде. Ниндидер сызгыру авазлары ишетелгән кебек булды. Кыз сарай ишеген ачып, бызау арканын алып чыкты. Илмирның да өйгә керәсе килмәде. Нигә өенә кадәр озатмадым? Нигә шундый быек ул? Бәлки аның кайгысы бардыр. Ул озак кына үзләренең капка төбендә таптанып торды. Аннан ниндидер көч кыз йортына таба әйдәде. Мин аның белән ныклап сөйләшергә тиеш. Бүген үк, хәзер үк. Ник мине үзеннән этәрә ул? Әле чишенергә дә өлгермәгәндер. Чакырып чыгарам да, әйтмәгән сүзен авызыннан тартып чыгарам. Әйттерәм дип уйлады ул, чабулап барганда. Аяклары җиргә дә тимәде бугай Илмирның. Сызгырды, әмма башка вакыттагы кебек тәрәзәдән караучы да чыгучы да булмады. Үзе дә аңламый калды Илмир. Нигә шул кадәр әрсезләнде соң әле ул? Капка келәсен күтәрде. Ә капка бик сез иде. Җиңел генә ачылып китте. Ишек алдында нәрсәдер ауды. Ул караңгылыкка таба атлады. Күз каршында нәрсәдер чайкала иде. Илмир каушап югалып калды. Юк, дип кычкырды ул җан ачысы белән. Һәм йөгереп килде дә, ауган бидонга басып, кызның гәүдәсен чишеп төшерде. Икесе дә җиргә егылдылар. Айсылу тынчыккан кебек йөткерде, еш-еш сулады, кулларын болгады. Кит, дип үзен кочаклаган Илмирны эткәләде. Үзе дә шок хәлендәге егет, карлы җирдә утырган хәлдә шәбәләнгән кызны кысып кочаклады. Ул мингрәп калган иде. Берникадәр вакыттан соң кыз егетне кычып алды һәм сулкылдап елап җибәрде. Илмир Айсылуны кычкан көе, ташсын кебек, бер мәлгә катып калды. Башы уйлау сәләтен югалтты. Аннан кочагында сулкылдап елаган Айсылуын күреп, тагын аптырап китте. Үзе дә уйламастан кызның битләреннән сыйпады. Чын барлыкка кайтты. Юләр, дип пышылдады ул. Син нишләгәнеңне аңлыйсыңмы? Кыз сулкылдап елавын белде. Илмирның аңын бу хәлнең коточкыч фаҗига белән тәмамлану ихтималы йөреп узды. Ул Айсылуны селки башлады. Син нишләдең син әле генә? Әйт! Син нишләдең? Сулкылдаган кыз өзек-өзек шыңшыган авызлар чыгарды. Үләсем килде. Юләр! Илмир кабат кызны кочагына кысты. Айсылу кулларын былгап, Илмир кочагыннан чыгарга талпынды. Мин беркемгә дә кирәкмим. Юләр!
Миңа кирәк син, миңа. Илмир күкрәген түйді. Айсылу сүзсіз қалды. Илмирның күзләренә төбәлде. Чынлапмы? Илмир, син мине ташламассыңмы? Ташламассыңмы? Син мине ташлап китмәкче булдыңмы? Яратам бит мин сине, кызый. Кыз озак сулкылдады. Бер нигә дә карамастан яратасыңмы, Илмир? Күземә карап әйт. Илмир ай яктысында кызның ялтырап күренгән яшьле күзләренә тутырып карады. Тезләнеп, кызның гәүдәсен үзенә тартып китерде. Иреннәреннән озак итеп үпте. Кыз карышмады. Бу аларның тәүге үбешүләре иде. Үзе ачы, үзе татлы иде бу үбешү. Кыз күңеле куаныч белән тулды. Ул үзе елады, үзе елмаерга тырышты. Илмир аны тагын кочагына алып кысты. Алар икесе дә бер-берсенең калтырауын сизделәр. Рәхмәт сиңа, Илмир, дип пышылдады кыз. Егет кызның муеннарыннан үпте. Син башка булай итмә, яме? Кыз өмет тулы карашын егеткә төбәде. Иреннәр иренгә кушылды. Илмир башта үз аягына басты. Аннан кызны күтәреп каршына бастырды. Алар карлы баскыч төбенә барып утырдылар. Иңгә-иң куйган 2 яшь җан капка өстеннән күктәге бихисап йолдызларга карады. Ай, чуар топларын ап-ачык күрсәтеп, ишек алды эчен яктырта иде. Айсылуның үксегәне бетә төште. Илмир аны алдына утыртып кычты, тузгыган озын чәчләрен бетерде. Кыз күңеленә ләззәтле бер тойгы урнашты. Ул яңадан туган кебек, тыныч бер халәткә күчә бара иде. Илмир аңында тетрәндергеч вакыйга кабат яңарды. Ул Айсылуны тезеннән төшерергә курыкты. Аның башына каяндыр бер фикер килде. Хәзер безгә кайтабыз, диде ул, уен шул минутта ук белдереп. Ул берничек тә Айсылуны өенә кертеп җибәрә алмый иде. Кыз сәерсенеп егеткә карады. Мин сине берничек тә үземнән калдыра алмыйм. Мин ничек сезгә кайтыйм инде, Илмир? Мин болай да ирдән иргә йөргән әниемнән хурланам. Синең үрнәк әниеңә ничек күтәрелеп карый алыйм инде мин? Әдәпле кыз егет өенә барып кергә тиеш түгел. Ә мин болай дим. Без урамда озак йөрдек тә, әбисе ачуланып капканы бикләп куйган дим. Минем әби йөри алмый ич. Кем ышансын моңа? Әни белмидер аны. Юләр, юк, бармыйм. Син ул Юләр. Ничек шушы хәлдән соң монда калдырыйм мин сине? Кыз үзенә кычкыра төшкән егетнең күзләренә карады. Илмир, син мине чынлап та ташламыйсыңмы? Юк, дим. Яратам ич мин сине. Айсылу кискен хәрәкәт белән Илмирны үзеннән этте. Тукта. Син тыкрык башында калган идең бит. Ничек монда килергә булдың? Ә мин кайтып ук киткән идем. Миңа Алла бабай кире барырга кушты. Сине ташларга җыеналар, диде. Кыз шатлыктан көләргә җыенган иде. Көлүе елауга әйләнде. Башын егетнең иң башына куеп, яна сулкылдап елап җибәрде. Рәхмәт сиңа. Мин сиңа бурычлы. Аха, Шарафиева. Менә ничек түләп бетерерсең инде бурычыңны, диде Илмир. Шаяртма әле. Киттек безгә. Ул торып басты да Айсылуны кулыннан эләктереп әйдәкләде. Чынлап, без бит соң йоклыйбыз. Әти, мин бәйрәм табын әзерлим. Барыгыз сез ял итеп кайтыгыз, дип, барыбызны да мәктәпкә ягез әле әниләр бәйгесенә җибәрде. Илмир Айсылуны кулыннан тартты. Аннан бер мәлгә уйчанланып калды. Артка борылды. Ишек алды уртасында, ай яктысында аерым ачык булып 40 литрлы алюмин бидон һәм йылан кебек бүтәрләнгән кара аркан ята иде. Ул йөгереп кенә барып, әйберләрне абзар эченә кертеп куйды. Айсылу барын да кабат күз алдына китерде. Кинәт аңа оят булып китте. Кичер мине, Илмир, диде ул. Әгәр шундый эш белән шөгыльләнәсең икән, мин сине ташлыйм. Миңа йылмаеп торган кызлар гына ошый. Яле, миңа сүз бир. Бүгеннән көләч йөзле булам диген. Ярар. Кыз башын иде. Башыңны күтәр. Илмир кызның иягеннән тотып
аның башын үзе күтәрде. Кабатла, мин көләч йөзле, шат күңелле булам диген. Айсылу уялып кына Илмир артыннан кабатлады. Мин көләч йөзле шат булам. Илмир яратса. Яратам. Ә хәзер битеңне кар белән юабыз. Ул акрын гына Айсылуның елап шешенгән битен кар белән ышкыды. Ай, ышкыма ул кадәр. Битне йыртасың, үзем. Космостан төштә, бит тә йыртылмасын имеш. Шаяртасы сүзе җитди итеп әйтелде, килеп чыкмады. Гашык җаннарның яшь йөрәкләре тирән яралы иде шул. Алар кабат карашларын җиргә төбәп, сүзсез калдылар. Илмир нык булырга сүз бирүен исенә төшерде. Кырысланып китте. Шәп очучы, кара әле монда. Без сөйләшкәнне әбиең ишетте микән? Чынлап та гел урын өстендәме соң ул? Бик үк ишетми ул, йөри дә алмый. Тукта әле, мин кирип чыгыйм. Бәлки миңа да кирип кенә китәргәдер, Илмир. Рәхмәт сиңа. Мин сине калдырып китә алмыйм. Мин дә керәм. Айсылу башта уңайсызланып торды. Аннан әйдә диде. Әби? Кыз бусагадан үтү белән утны кабызды. Кызым. Кызым. Кайткачта ишек алдында кем белән тарткалаштың? Ишетеп ятам. Бер үк кызым азып-тузып йөри күрмә. Картлыгымда йөземә кызыллык китермә. Әнкәңнеке дә җиткән миңа. Синекен күтәрә алмам. Тыныч кына китәргә мөмкинлек бирегез миңа. Әби, юкны сөйләмә, тыныч бул. Исәнмесез, Кафи әби? Исәнме? Нигә кеше барын әйтмисең, кызым? Кем малае син? Мин Рафис малае, Илмир. Рафис? Рафис малае булсаң ярый. Тәртипле генә йөрегез. Ишек алдындагы тавышлар колакка чалынгач курыктым. Мәсхәрә итә күрмәсеннәр оныгымны дип, бер Ходаема ялвардым. Узгала алмыйм бит. Юкса ятар идемме? Ярамаган эшләр эшли күрмәгез. Әллә ниләр уйлый бу күңел. Ике үсмер уңайсызланып куйдылар. Илмир үзен тиз кулга алды. Юк, Кафи әби, без матур гына йөрибез, борчылма диде. Борчылырсың да. Кыз язмышы кыл өстендә. Кыл өзелсә тел өстендә. Әнкәсе күк була күрмәсен. Әби! Айсылу бойру авазы белән әбисенә эндәште. Әйтмә миңа ул турыда башка. Кафи әби, бәйрәм белән. Котларга да онытканмын, гафу. Бәйрәм белән? Атын кыз бәйрәме шул бүген. Рәхмәт. Миңа бар көн бер төрле инде, улым. Мин Айсылуны кунак калып китәм, Кафи әби. Бер сәгатьтән китереп куям. Карчык башын күтәреп Илмирга карады. Кунакка дисеңме? Ярый, балакаем. Рафис малае булганга күрә генә сүзем юк. Тәртипле нәсел. Бабаң Госман белән яшьли яратышып йөреп, әрмиягә узаткан идем. Бергә булырга язмаган күрәсең. Ул кайтканчы урладылар шул мине. Кызлар елатып йөрмәде, мәрхүм. Әйбәт кеше иде.